Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кар урынына тирәк мамыга, ул аллергия белән бәйлеме? Ат чабышлары милли көрәш һәм бәйрәм концерты Кызыл Байрак авылында Сабан туй бәйрәме узды. Бәйрәмнәр белән бер рәттән кышка әзерлек турында да онытмыйбыз. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында Яршаллы мэре Наил Мәгъдиев ассызыклады. Исегезгә төшерәм, автоколада гидравлик сынауларның икенче этапы дәвам итә. Ул 28 майда башланды һәм 10 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Моннан тыш җыллык трассаларына реконструкция һәм капиталь ремонт та ясала. Хәзерге вакытта Чалда җыллык трассаларын реконструкцияләү һәм капиталь ремонт белән бер үк вакытта 15 объектта башкарыла. Әйтик, төзелеш эшләре Автозавод проспектында 23-48 комплексларда ГЭС бистәсендә алып барыла. Под реконструкцию у нас в соответствии с ГОСТом попадают работы там, где происходит замена и тепловой изоляции с традиционной на пенополиуретановой заводской изоляции, там, где происходят конструктивные изменения по теплотрассе, или вот как в 65-м комплексе, там, где была построена бесканальная прокладка подрядчиком в 2008 году. Фирма банкротлыкка чыкканнан соң озак вакыт җыллык трассасы хуҗасы санала. Соңрак турба үткәргеч Чаллы җыллык челтәрләренә күчә. 65-нче комплекста камералар төзелә. Шулай итеп, Чаллда турба үткәргечләрнең гидравлик сынаулары дәвам итә. В рамках гидравлического испытания это не только устранение выявленных дефектов, но также и регламентные работы производятся, а также работы по капитальному и реконструкциям тепловых сетей. Стараемся все данные работы проводить в рамках одного отключения. Гидравлик сынауларның икенче этабы вакытында җыллык трассаларында зарарланган урыннар да ачыкланган. Аларны бетерү буенча эш дәвам итә. В зону гидравлических испытаний попало 231 жилой дом, 15 школ, 13 детских садиков и 7 объектов здравоохранения. Получили 29 повреждений. По состоянию на сегодняшнее утро остается без горячей воды 21 жилой дом, 2 школы, 2 детских садика и 1 объект здравоохранения. Ремонт кампаниясына килгәндә 17 километрдан артык турба үткәргечләрне яңартасы бар. 7 километрда эшләр инде башкарылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Кар урынына тирәк мамыга, ул урамда аша фатирларга җәмәгать транспортына үтеп керә. Җәйге кыш сезонында аллергиядан интегүче кешеләргә кыенга туры килә. Ләкин тирәк мамыга бу авыру белән бәйлеме? Моны минем хезмәттәшем ачыклады. Тирәк орлыгы бөтен җиргә тарала. Алар җирдә, юллар, тротуарларда яталар, кием салымга ябышалар. Берәүләр мамыкны күрми, икенчеләрне ул уңайсызлыклар тудыра. Очень мешает. У меня аллергический нос. Я вот с больницы иду, там прям вообще столько тополей. Еще подумала, что это самое. А детям вот каково. Некрасиво же, город весь в пуху, как в снегу. Это летит же все. Мало что одуванчики летят, так еще и тополиный пух. Мне кажется, никому это такое соседство не понравится. Уже пора избавляться от тополей. Или подрезать их как-то. Ну, летит и летит. Раньше еще детвора поджигали, вот переживаешь, как бы дальше не пошло. Сейчас вроде тихо, да его уже столько нет. Ведь раньше вообще не видно было, все заметало. Много убрали этих тополей, так что все хорошо. Табиб-иммунолог, аллерголог аңлатканча, тирәк быел май айында чәчәк аткан, менә мамык бер айдан соң барлыкка килде. Медицина хезмәткәре аңлатканча, ул аллерген саналмый. Тополиный пух появляется намного позже, чем цветет тополь. Тополиный пух является лишь переносчиком аллергенов, которые в этот момент находятся в воздухе. Появление тополиного пуха совпадает со временем с появлением пыльцы луговых трав. Кешеләрдә полинос симптомнарын китереп чыгарып, тирәк мамыга нәкъ менә шуны күчерә дә инде. Аларга төшкерү, борын тыгылу, күз кычыту, күз яшьләре агу, йөткерү керә. Иммунолог, аллерголог аңлатканча, теләсә нинди аллергия хроник агымга ия. Вакытлар узу белән симптомнар көчәергә, яңалары барлыкка килергә. Хәтта тормыш өчен куркыныч булганнары да барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә дәвалауны мөмкин кадәр иртәрәк башларга кирәк. Лилия Гатина, Лейсен Габдрашитова, Фәнис Иксанов. Яңалыклар.
Кызыл Байрак авылында традицион Сабан туйы бәйрәме киң калаш белән узды. Кунаклар һәм Тукай районы халкы мавыктыргыч ат чабышларының һәм милли көрәшнең шаһитләре булды. Сабан туйга мәртәбәле кунаклар сыйфатында Татарстан рәисе ярдәмчесе, республиканың беренчеләр хәрәкәте төбәк бүлеге совет рәисе Тимур Сулейманов һәм Яршалы башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов килде. Безнең төшерү төркеме дә читтә калмады. Тукай районында яшәүчеләрнең кунакчыллыгы шикләре белми бәйрәм кунакларын төрле халыкларның җырлары, биюләре һәм милли сыйлар белән каршы алдылар. Без кунаклар өчен менә бик матур иттереп, гомер-гомергә битен дул татар бәйрәме булган, татар өен сүрәтләдек һәм инде өстәлебезгә татар халык ризыкларын әзерләдек. Монда инде безнең эш пишма, гөбәдия, кош теле, бал, корт барсы да монда кунаклар өчен. Кайнар пишмаклар, шәкшәк, ремчекләрдән тыш кунакларны мич коймагы белән дә сыйладылар. Без Тукай районыннан керәшеннәрне тәкъдим итәбез. Үзебез Бырды авылы җирлегеннән, сезнең каршыгызда Бырды авылының Бырды фольклор ансамбленең җыручылары бөтенесе басып торабыз. Сезне чын күңелебездән бәйрәм белән котлыйбыз. Исән сау булыйк, алга таба матур итеп яшик. Майданда театральләштерелгән тамаша көтә иде. Быел программа Тукай районының 50 еллык юбилеена багышланды. Сабан туй кунакларын Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, Татарстан Республикасының беренчеләр хәрәкәте төбәк бүлеге совет рәисе Тимур Сулейманов котлады. Бүгенге бәйрәм сезгә бары тик уңай хисләр, яңа көч-куәт һәм шатлыклар гына алып килсен. Барыгызны да ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, бәрәкәтле мул уңышлар һәм тынычлык телим. Сабан туйы котлы, мүбәрәк булсын. Тукайлылар эшли дә белә, Тукайлылар бәйрәм итә дә белә, шуңа күрә сез алдынгылар. Мин сезне котлыйм бу матур бәйрәм Сабан туйы бәйрәме белән. Аннары районның иң яхшы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы булды. Бүтән мәйдан алкышлар белән сәламлыйбыз, чын күңелдән тәбрик итәбез. Флагны күтәргәннән соң бәйрәмгә старт бирделәр. Һәркем гер спортында, армрейсингта, балык тотуда, бүрәнә буйлап йөрүдә һәм ат ярышларында катнаша алды. Балык тотуда катнаштым. Әлеге балык белән нәрсә эшләргә планлаштырасыз? Кызырга инде. Милли көрәш буенча ярышлар бәйрәмнең кульминациясе булды. Ел дәвамында шөгыльләнәбез, ярышлар күп, Сабан туйлар инде аерым, Сабан туйларга тоже аерым әзерләндек. Ел дәвамында шөгыльләнеп, шушы Сабан туйларга да менә әзерләнеп килдек инде. Әзерлек һәм тренировкалар юкка гына узмады. Тукай районы Сабан туйының абсолют батыры булып 22 яшьлек Илгиз Дәүләтгәрәев танылды. Аңа Лада Грант автомобиль ачкычлары һәм тәкә тапшырдылар. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Тукай районда халык күңел ачуларының дәвамы Күңел радиосынан концерт программасы булды. Татар эстрадасы артистларының үзләренең хитларын башкардылар. Башкортстанның атказанган артисты Марат Яруллин һәм Татарстанның халык артисты Филүс Кахиров бәйрәмнең хедлайнерлары булдылар. Бәйрәмнең якты кадрлары безнең төшерү объективына да эләкте. Эх, урарга иде җир шарын, күрсен иде дөнья, Сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Күңел радиосынан концерт программасы Тукай районы Сабан туйының күркәм традициясе, халык һәм кунаклар бу очрашуны түземсезлек белән көттеләр. Елдагыча быел да Тукай муниципаль районы Сабан туйында күңел радиосы чыгыш ясады. Бик күңелле, бик рәхәт булды. Һава торышы бераз гына башта куркыткан иде, яңгыр да яуды, ләкин аннан соң инде ялт итеп кояш чыкты. Һәм без инде шушы безнең чыгышыбызда катнашкан артистларга чын күңелдән рәхмәт белдерәбез. Тукай районын бер уңайдан 50 яшьлек юбилей белән дә котлыйбыз. Үзләренең җырларын һәм музыкаль номерларын Лия Шамсина, Артур Маузер, Камиле Бах, Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах башкардылар. Артистлар үзләре дә җәйне һәм Сабан туй бәйрәмен яраткан тамашачылары белән очрашуны бик сагынуларын яшермәделәр. Туган яктагы Сабан туйында анда җан, анда рәхәтлек, анда туганнар, якыннар, шуңа күрә сагынып көтеп алабыз. Очрашабыз, бәйрәм итәбез. Күпме хезмәт кергән шушы зур бәйрәмгә һәм без шушы бәйрәмдә булуыбызга бик шатбыз. Бик зур рәхмәт шушы матур бәйрәмгә, бөтен шакырган җитәкчеләргә. Тукай районында бәйрәмнең хедлайнерлары Башкортстанның атказанган артисты Марат Яруллин һәм Татарстанның халык артисты Филүс Кахиров. Чалда Сабан туй 13 июньдә көтелә. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Мы подготовили для вас крепкие растения с высокой приживаемостью. 70 тысяч деревьев и кустарников в наличии. Питомник «Березка». Приезжай, успей выбрать лучшее.